Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Рязань өлкәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 36 яшьлек матур туган көнен Зур Чиргли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Бадаева Галия Гаяз кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Гаяз, әнисе Гөлсинә, энесе Рамил котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Безнең якыныбыз бердән-бер татлы кызыбыз булып дөньяга аваз сала. Кичкенәдән үк бик акыллы, сабыр, тыйнак бала булып үсә. Ни әйткәнне тыңлап, кушкан эшне җиренә җиткереп үтәргә тырыша гел. Үсеп җиткәч, бу матур сыйфатлары улы тормышта да аңа кирәгә. Киявебез Бадаев Рәшит Идрис улы белән тудырган матур гаиләсендә ул уңган хуҗабикә, 2 баласы, улы Рамазан һәм кызы Кәмиләгә улы йөрәкле, йомшак күңелле ана була ала. Бүген балабыз гомер бәйрәме. Таянышыбыз да, киңәшчебез дә, булышчыбыз да син безнең. Кызым, җимешем, туган көнең белән котлыйбыз сине. Саулык, сәламәтлек, иң мөһиме, тормыш иптәшең белән сөйөлеп, бер-берегезне хөрмәт итеп, оныкларыбызны исән сау үстереп, куанып яшәргә язсын. Кызым, син үзең дә әни, ана булуның нинди зур бурыч икәнен аңлыйсың, борчыласың, куанасың. Кадерле әни булып яшә дә яшә әле. Дөресен әйткәндә, иң яхшы кешеләр сентябрь аенда туганнар. Без сине бик тә яратабыз, кызым. Бик тә бәхетле бул. Бары тик иң изге теләкләр генә телибез. Гомер кояшың бер кайчан да сүнмәсен. Бел, авыр чакларыңда да, шатлыклы мизгелләреңдә дә, янәшәңдә ярдәм итәр өчен якыннарың бар. Безгә ешрак кунакка кайтыгыз. Без бит нык сагынабыз сезгә. Үстергәндә сине артык назламадык, балабыз. Тырыш ул дип, көчле булсын. Бүген дә без торабыз. Ата-ананың бәхете ул тәртипле балалар. Менә хәзер үрнәк инде оныкалар алалар. Мең рәхмәт, газиз кызым. Тыныч картлыгым өчен. Бирсен Раббым тик шатлыгың, яшәргә бәхет көчен. Бер тамырның 2 ботагы без, дип дәвам итә хатны бер туганыгыз Рамил. Кадерлебез безнең киң күңеллелеге, аз сүзле, тик төпле эшле булуы белән аерылып тора. Ул һәр вакыт ярдәм итәргә ашыга. Аның кулларыннан гөлләр коела. Хәленнән килмәгән эше дә юк. Туганлыкның да кадерен аңлый ул. Бер туган апа-энеләр дөнья куып яшиләр. Кай вакытта бик күпләре кадерләрен белмиләр. Шөкер Алла, әти-әни безгә тәрбия биргән. Бу апаң, бу энең диеп бик тә әле нык сеңдергән. Шуңадырла йөрәк түренсез аласыз якыннар. Бүген менә котларга дип кырдык матур табыннар. Кадерлебез, гомерләрең узсын матур җырлардай. Бәхетле бул, матур яшә, бар кеше сокланырдай. Хөрмәтле Галия Гаязовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Әнвәр Нургалиев башкаруындагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Güller gülle, jillerde dertini bugün Bar dünyada beyrem günne, senin bir tuğan günün Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün, sitsin bəxit gültesin Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün sipsin bəxit gültesin Uyun külkü üzülmesin Sıylı tabınlarında Şey urtalarına bit Ömrün kalendarında Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sipsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sipsin bəxit gültesin
yar nazı üstelsin yürekler tibetine. Tuğan günün Küngeline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün Sipsin bəxit gülütesin. Tuğan günün Küngeline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün Sipsin bəxit gülütesin. Tuğan günün Küngeline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün Sipsin bəxit gülütesin. Tuğan günün Küngeline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün Sipsin bəxit gülütesin. Tuğan günün Küngeline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün Sipsin bəxit gülütesin. Senin her bir tuğar günün Sipsin bəxit gülütesin. Sipsin bəxit